Шагыйрь. Касимов. Су буенда өкшөк жана. Мына ушул кирген эниге Тукай премиясына имында Наилге бит кажы нетебенде үстөндөгүндө. Жаплап Наилге бердилер полк. Шагыйрь деген исем. Неге бермеше Тукай премиясы бермеше. Мына эки случай болгон жазуучулар менде. Нишлеп алай ул? Ни үчүн калган жазуучусын Тукайдан башка бермеген? Тоже бит. Тоже не кызык. Ник бүтән язучыларга бирелгән бит аларны кызышлар бит Тукай башта. Тукай жазуучусы, Тукай башта Тукай премиясы алган, андан соң халық жазуучусы. Ол көйләү өчен шулай эшләгән. Шулай килгән, неде уставта каралган инде, язучыларның инде уставында каралган да шулай. Шулай бара. Үзгәртергә бик күп бүтәннәр инде чыгышасылар, менә хәзерге вакытта безнең коллегалар, язучылар. Баебырны үзгәртергә кирәк, баебырны итәргә кирәк. Дөрес түгел. Ну шулай бит инде, вакыйга ничек калып язучы башка тиешли. Аның китаплары хәзер бер кайда да таба алмыйсың менә инде. Шига китабы ялып бетерәләр. Шига. Кайбер язучылар булды менә киштәдә тузан. Миллионнагын изеп беләр китап чыкты ниме? Шуңа халык язучысы белән. Укыйлар да бит әнә кеше Шул укый. китап. Менә хатırlasanız biz аның инде яшәп үткән яшьлеге, аннары нәләрен журналистында укыганнар инде китаплар бит инде ул. Кеше, әгәр син булмасаң, Синең сәнсең. шинис, солдатлар, шиниси солдатлар. Вакыт абыйның китаплары бик зур тиражлар белән чыкканнар. Бик күп китаплары. Аның тиражы да җиткән кеше итте, язучылар арасында. Иң күп укылганы бездә кичкенәдән укып үстергән, яшәп үткән яшьлек. Монда повестлар экраны, шиниси солдатлар. Күпер чыкканда, яшьләп үткән яшьлек. Күпер чыкканда инде укымаган кеше иттер да менә яшьлегендә бу китапны. Менә хәзер Вакыйф абыйга 90 яшь булды бит инде. 90 яшь уңаеннан яшьләп үткән яшьлек шиниси солдатлары өстәмә рәвештә өстәмә тиражлар белән яңадан чыгарылачак. Шунысы кызык. Вакыйф абыйның бер генә китабы да бүген китап кешеләрендә тузан җыеп ятмыйлар. Аларны чыгалар да укучы алып тарталар. Бәлки яшьлегенә кайта торган яшьләр инде алып укыгач булса үзе зур дәрәҗә, зур мәртәбә. Димәк, яшьләрдә һаман мөрәҗәгать итәләр Вакыйф абыйның иҗатына. Туу турында таныклыгым буенча миңа хәзер 32 яшь. Үземчә әле 23 генә кебек. 1932 елда түгел, 41 елның җәендә генә тудым шикелле. Чөнки аңа кадәр бу якты дөньяда ниләр булган, мин нәрсәләр эшләгәнмен, берсен дә анык кына хәтерләмим. Сәнгә тумаган артында сагыш булыр. Яшьли сөйгән ярдар, ялгыз калды анда. Әллә язмыш, әллә бер язмыш булыр. Яшьли сөйгән ярдар, ялгыз калды анда. Әллә язмыш, әллә бер язмыш булыр.